الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ama بعد biz o'tgan darsda Ramazan ayının qisqa şağını, qaybir faziletlerin alıp ketken edik. Bugün indi Urazanın faziletleri turunda söyleşirbiz. Нәрсәгә соң qaybir ibadetning, aylarning faziletlerin, үзенчәлеген белергә кирәк. Чөнки шушы үзенчәлекләрне, фазилетләрне белсәк, безгә бу гыйбадәтне кылырга җиңелрәк була һәм хушуклырак. Без аның инде тәмен татып, ләззәт алып кылачакбыз шушы гыйбадәтебезне. Һәм гафиллек, әзрәк кенә гыйбадәткә карата ялкаулык, сүлпәнлек күренә башласа, менә бу фазилетләрне искә төшереп, без үзебездә инде көч, нашат, этәргич табачакбыз. Бу гыйбадәтне тагын да тырышыбрак, тагын да инде Аллаһка якын булырдайрак гыйбадәт кылырга тырышырга бер сәбәп булачак. Ураза ул бик үзенчәлекле, бүтән гыйбадәтләргә караганда аермалы гыйбадәт булып тора. Ни өчен дигәндә, бик күп аят-хадисләр бар шушы уразаның өстенлеге турында. Бүтән гыйбадәтләрдән бик күп караганда дәрәҗәле булуы турында инде шуларны без бүген карап китербез. Иң беренче фазиләте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, уразага тиң бернинди гыйбадәт тә юк диде. Һәм ул хадис безнең Нәсаи җыентыгында килә. Бер кеше, ул Аби Умама Бахилия дигән сахаба, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнан сорагач: "Я Расулуллах, мурни би амрин янфауниллаһ биһи". Кал: "Алейки бис-савм фа иннаху ла мисля лаху". Эй Аллаһның илчесе ди, миңа Аллаһ каршында файда китерерлек берәр нинди әмерне, гыйбадәтне күрсәт әле дигәч, ураза тот диде. Уразага тиң ураза кебек бернинди гыйбадәт тә юк диде. Менә бу хадис безнең төп дәлил булып тора, уразаның бүтән гыйбадәтләрдән аермалы булары һәм аңа тиң булган бернинди гыйбадәт тә юк. Ни өчен дигәндә, ни өчен шушындый чагыштыру тиң гыйбадәт юк ди? Чөнки монда ихласлыкның иң өстен дәрәҗәсе. Бүтән бер гыйбадәттә дә андый ихласлык юк. Чөнки намаз укыганда кеше күрә. Шулай бит? Намазны матурлатып була. Садака бергәндә күбрәк биреп макталып була. Менә мин күбрәк бирәм күршегә караганда, дуска караганда. Хаҗ кылганда да шулай бит инде. Гамәл гыйбадәтләреңне инде матур айта аласың. Әмма ләкин уразада хакыйкатьтә син уразадамы, юкмы, һәм нинди дәрәҗәдә синең уразаң, моны бер Аллаһ белә. Чөнки син кеше арасында мин уразада дип йөрсәң дә, кайтып өйдә үзең генә калгач, син ашарга, эчәргә мөмкинсең. Әмма ләкин хакыйкый иманлы мөселманны туктата нәрсә? Менә бу ихласлык. Аллаһы Тәгалә күреп тора. Һәм шуңа да мин инде шушы уразаны боза торган гамәлләрдән тыелам дип ихласлык дәрәҗәсенә ирешәсең, ихсан дәрәҗәсенә. Шуңа күрә бернинди гыйбадәт тә аңа тиң булырдай юк. Һәм икенче фазиләте, Аллаһы Тәгалә шушы уразаны миңа дип әйтә. Ягъни савапны менә үзем бирәмен дип, чөнки минем өчен тота дип. Менә аңа хадис булып безнең Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадис, бу хадис Абу Хурайрадан килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән Кудси хадисендә: "Кала Аллаһ азза ва джал, кулли амали ибни Адам лаху". Һәр бер адәм баласының нинди генә изге, хәерле гамәл кылмасын ди, аның әҗре үзенә бара ди. Yani aның файдасы үзенә бара ди. Илля ла мәгәр ди ураза ди. Чөнки нәрсә ди? Илля савмды фа иннаху ли ва ана аҗзи бихи. Чөнки ураза ди минем өчен ди, һәм мин аңа савапны үзем бирәчәкмен ди. Һәм уразага менә Аллаһта күпме әҗр бирәчәген ул яшергән. Без беләбез, җәмәгать белән укылган намаз өйдә укыган каранда 27 мәртәбәгә өстенрәк. Шулай бит? Куръанның укыган бер хәрефе 10 әҗр языла бер хәреф өчен. Шулай бит? Әмма ләкин уразаның әҗрен Аллаһ Тәгалә яшергән. Һич шиксез Аллаһ Тәгалә иң юмар зат, уланы инде бик күп тапкырга күбәйтеп хәерлесе белән бирәчәк инде.
Шуңа күрә менә бу ураза хас Аллаһы Тәгаләгә һәм бу иң яшерен гамәлләрнең берсе, иң улуг, иң бөек гыйбадәтләрнең берсе. Чөнки Аллаһ белән кеше арасында гына булган гыйбадәт бу, бүтән беркем беләнми. Менә бу гамәлебезне, чөнки менә нинди иман кеше кирәк, куәтлелек кирәк, кеше күрмәгәндә дә ашамыйчы, эчмичә тыелып торган. Менә моңа чынлап торып, калбыңны Аллаһ белән бәйләп яшәү кирәк. Һәм өченче фазилаты, безнең бит инде беләбез, сабырлык 3 төргә бүленә. Шулай бит? Аллаһка итаат иткәндә сабыр итү, гынахлардан тыелганда сабыр итү һәм Аллаһның тәкъдиренә сабыр итү. Менә бу гыйбадәттә 3 төр сабырлыкта җыелган. Чөнки без Аллаһның шушы әмеренә буйсынып, Бакара сүрәсендәге иман китерүчеләр сезгә ураза тоту фарыз булды дигән аяткә буйсынып, итаат итеп, без ураза тотабыз. Һәм сабыр булабыз Аллаһка итаат иткәндә. Үзебезне тәрбиялибез, нишлибез? Шушы гыйбадәттә сабыр булырга. Һәм икенчесе инде ураза тотканда безгә уразабызны бозмас өчен гайбәттән, талашудан, ялган сүзләрдән, кеше тикшерүдән һәм башка гынахлы, начар гамәлләрдән тыелырга кирәк. Моннан тыелыр өчен нәрсә кирәк? Сабырлык кирәк, үз-үзеңне тотап калу кирәк. Һәм шуңа да менә бу ураза тотканда уразабызны бузасы килмәстән без кешеләр белән конфликтка кермәскә, алар белән талашмаска, гайбәт сөйләшмәскә тырышабыз, сабыр итәбез. Һәм өченчесе инде беләбез, Аллаһы Тәгалә тәкъдиребездә язып куйган, шушы Рамазан аенда безгә ураза тотырга дип. Һәм без шушы тәкъдиребездә булганга күрә, тәкъдиребездә риза булып инде нишлибез? Сабыр булабыз. Һәм 4нче фазилаты уразаның, ул сәбәп булала безнең гынахларыбызны ярлыклауга. Әйтәләр бит, анадан туган бала кебек чистарынып чыгачак шушы Рамазан аеннан, яки хаҗдан чистарынып кайтачак диләр бит инде. Менә бу ураза бер сәбәп булып тора безнең гынахларыбыздан кәфарат булырга, гынахларыбыздан арынырга. Моңа инде хадис булып Бухари һәм Муслим җыентыгында Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән сүзләре: "Мен сама Рамадана имаnan ва ихтисаban, гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi." Кем ди Рамазан аенда иман белән һәм өмет белән ураза тота икән ди, Аллаһы Тәгалә шушы Рамазанга хәтлек булган гынахларын гафу итер ди. Нәрсә дигән сүз? Иман һәм өмет. Әгәр дә кеше Аллаһы Тәгалә шушы уразаны фарыз иткәненә инанып, иман китереп, ышанып, һәм инде Аллаһы Тәгалә шушы ураза тоткан вакытта хасил булган әҗерләрне кыямәт көнендә күреп, шушы савап сәбәпле Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, җәннәткә керермен дип өмет итеп тота икән, менә мондый кешенең инде Аллаһы Тәгалә гынахларын гафу итәчәк. Ләкин монда бер нюанс дигән, бер нечкәлек бар. Галимнәр әйтте, әгәр дә кеше барлык гынахларыннан да арынып, менә анадан туган бала кебек чистарынып чыгасы килә икән ди, ул барлык зур гынахлардан да тәүбә кылырга тиешле ди. Намаздан намазга, уразадан уразага Аллаһы Тәгалә шушы гыйбадәтләр сәбәпле безнең кичә гынахларны кичерә. Кичә гынахлардан арындыра, чистарта. Әмма дә ләкин зур гынахлардан чистартмый, арындырмый, тәүбә кылганча хәтлек. Менә бу бик мөһим әйбер. Әгәр дә без Алла сакласын инде нәрсә ул зур гынах турында инде безнең дәресләр булганы бит, ел буе инде аңладык зур гынах нәрсә ул. Аллаһы Тәгалә ләгънәт белән куркыта икән. Шулай бит, мәсәлән, хәмерне эчүче, ташучы, сатучы Аллаһның ләгънәтендә була ди. Шулаймы? Димәк, бу зур гынахлардан була. Кем туганлык җепләрен үзә икән, ул җәннәткә кермәс ди. Менә монда җәннәткә керми дигән куркыту була икән, бу төр гынах безнең зур гынахлардан санала. Әгәр дә шушы гынахны эшләсә, җәһәннәм әһле була ди икән, бу зур гынахлардан санала. Бу кеше иманлы булмас дип әйтә икән, бу зур гынахлардан була. Аңладык, менә нинди генә аят яки хадис килә икән, менә шушы җәһәннәм белән куркыту, җәннәткә кермәс, ләгънәт анда, иманлы булмас, бу төр гынах зур гынахлардан санала.
Әгәр дә кеше шушындай зур гөнаһларны кылды икән, бу кешегә бу зур гөнаһлардан туктау гына җитми, тәүбә дә кылырга кирәк. Тәүбә дә шарт булып тора шушы гөнаһлардан гафу ителеп чистарыныр өчен. Мәсәлән, кеше Рамазанга хәтлек караклык белән шөгыльләнде ди. Чөнки караклык ул зур гөнаһлардан. Яки зина кылды ди, Алла сакласын. Яки хәмер эчте, сатты ди, яки булышты ди, шуны таратырга. Яки риба малы ашады, яки бирде ди. Һәм Рамазанда инде туктап торды бу гөнаһлардан. Рамазан айыннан соң тагын шушы эшләренә кайта икән, шушы зур гөнаһларына, бу кешене Аллаһы Тәгалә гөнаһларыннан арындырмый, чистартмый. Ул шул ук хәлдә кала. Ни өчен? Чөнки Рамазан аенда гөнаһлардан арынып, чистарынып чыгыр өчен безгә бу гөнаһларны кылудан туктап, тәүбәгә килеп, бу гөнаһларны калдырырга кирәк. Безнең инде тәүбә шартларын инде берничә тапкыр сөйләдек, кыскача гына өстән генә сөйләп китәм. Тәүбәнең иң беренче шарты, нинди шартлары бар? Ихласлык. Ягъни шушы гөнаһны без калдырырга тиешбез Аллаһ өчен. Аллаһ әмер итә, мин шуңа калдырам дип Аллаһның әмеренә буйсынып. Чөнки гөнаһны калдырып була сәламәтлек өчен. Гөнаһны калдырып була кешедән куркып. Гөнаһны калдырып була намусыңны саклау өчен. Әмма ләкин без калдырырга тиешбез, бурычлыбыз гөнаһны Аллаһ өчен генә дип. Аллаһ әмер итте, Аллаһ тыйды, менә шуңа мин калдырам дип. Мәсәлән, эштән каракланырга ярата икән берәр кеше, төрле әйберләр урлап кайта икән, һәм хуҗасы тотып алды, тагын бер урласаң, мин сине эштән куям анда, тотып жарам, тагын нәрсә итәм, теге куркыта икән, бу кеше инде караклыктан туктый. Ләкин бу тәүбә дип саналамы? Гөнаһны калдырды дип саналамы? Юк. Гөнаһны калдырсын өчен ул Аллаһы Тәгаләдән куркып, менә ихластан, эй Раббым, кичер, синең ризалыгың өчен, син тыйганга шушы гөнаһны калдырам дип калдырырга тиеш. Икенчесе, үкенергә тиеш. Эй Раббым, гафу ит инде менә. Күңеле сыкырарга тиеш шушы гөнаһны кылган өчен. Өченче, ул төпле карар чыгарырга тиеш, бүтән бер кайчанда бу гөнаһка кайтмыйм дип. Әгәр дә мөмкинчелек туа икән, шушы гөнаһны эшләргә, тагын эшләп алам дигән уй фикер туа икән, бу шулай тәүбәдән китми. Дүртенче, ул гөнаһны калдыру. Әгәр дә эшли, анар калдыра. Тагын кайтып эшли икән, тагын калдыра шушы гөнаһны. Бу шулай тәүбәдән китми. Гөнаһны син тәүбә кылып, җитди ният кылдың икән, син калдырырга тиешсең бу гөнаһны эшләүдән. Һәм бишенчесе инде кеше хакына керсәң, кеше хакын кайтару. Кеше әйберен урлаган булсаң, шушы урлаган әйберне кайтару, ул әйбер инде булмаса, шушы әйбернең инде теге акча күләмендә инде ничә сум тора иде, шушы күләмен кайтару. Берәр кешене рәнҗеткән булсаң, авыр сүз әйткән булсаң инде, аннан гафу сорау. Менә шушы вакытта гына һәм шушындый зур гөнаһлар булса безнең, Рамазан аена керәбез икән, Рамазаннан гөнаһларыбыздан гафу ителеп чыгасыбыз килсә, безгә шушы тәүбә шартларын үтәп, Аллаһтан гафу сорап, шушы гөнаһлардан тукталырга кирәк. Шул вакытта без Рамазаннан чистарынып, арынып, пак булып чыгачакбыз. Һәм бишенче фазилат, ул уразады калканды. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Бухари һәм Муслим җиһәтендә килә торган хадистә, "Ас-суму джуннади", ураза ул калканды. Ягъни калкан, щит, русча әйткәндә. Элек бит инде менә элекке заманнарда сугышка чыкканда бер кулларында кылыч, икенче кулларында шушы калкан булган. Шулай бе? Щит сакланганнар теге уклардан, сөңгеләрдән җәрәхәт алмасын өчен инде үзен сакла. Һәм уразада саклый нәрсәдән безне? Безгә кеше берәр нинди авыр сүз, сүгене сүз әйтә икән, без әйтәбез. Гафу ит, мин синең белән инде бәхәскә кермим, мин синең белән талашмыйм. Берәр кеше гайбәт сөйли башлый икән, гафу ит, мин уразада әйдә гайбәт сөйләшмибез ди. Ягъни калкан саклый бу моны нәрсәдән? Гөнаһлардан. Ураза сәбәп булып тора гөнаһлардан сакланырга. Чөнки ул белә, әгәр дә хәзер гайбәткә керешә икән, талаша башлый икән бу кеше белән алдалаша икән, ул белә аның уразасына зыян киләчәк, аның савабы кимәячәк. Һәм Аллаһ каршына баскач, ул шушы савапсыз, әҗерсез калырга мөмкин. Ул шуннан курка һәм уразасы аны саклый гөнаһ кылудан.
Һәм 6-нчы фазилат нәрсәдә? Ураза җәннәткә керүнең бер сәбәбе ди. Чөнки һәрбер иман әһле аның төп максаты бу дөньяда, цель жизни дигәндә тормыш максаты ул җәннәткә керү. Булай бит? Һәрбер кешенең, һәрбер мусульманның, иман әһленең барлык бу дөньяда яшәүнең максаты ул җәннәт. Чөнки белә, бу дөнья ул вакытлыча, мәңгелек тормыш ахирәттә инде бу тормыш вакытлыча, ахирәт тормышы ул мәңгелеккә. Һәм ул шушы мәңгелек тормышта ул бәхет сәгадәткә ирешеп, җәннәткә керәсе килә. Һәм җәннәткә керү ул бер яктан гына караганда бик җиңел тоела, әмма ләкин хакыйкатьтә ул бик авыр процесс дик. Ни өчен дигәндә, чөнки менә бу вакытлыча дөньяда яшәгәндә дә яхшы кыйммәтле иномаркаларда йөрергә, яхшы 2-3 этажлы өйләрдә торырга, анда яхшы курортларга барырга ул авыр. Булай бит? Бөтен кеше ул дәрәҗәгә ирешә алмый. Сирәк-мирәк кенә кеше бу дөньяда шушындый дәрәҗәләр яулый. Яхшы йортларда, яхшы машиналарда йөрә. Чөнки авыр. Үзенә күрә гыйлем кирәк, бер талант, сәләт кирәк. Тиешле вакытта тиешле кешеләр белән очрашып, алар әзрәк сиңа этәреп җибәрергә тиеш. Чөнки бу тормышта да бай итеп, рәхәт тормышта яшәү авыр. Әле бу вакытлыча тормышта гына шулай. Мәңгелек тормышка шушындый бу дөнья белән чагыштырганда да тагын да ләззәтлерәк, тагын да хәерлерәк, тагын да яхшырак тормышка эләгер өчен, җәннәттә яшәр өчен, ул тагын да кыенрак, тагын да авыррак. Моны безгә аңларга кирәк, чөнки җәннәткә бик җиңел генә кирип булмый. Аның өчен бик каты тырышлыклар кирәк. Кызганыч, без моны бик аңлап бетерә алмыйбыз. Үзебезнең гыйлем җитмәү аркасында, иманыбыз зәгыйф булу аркасында, дөньяви мәсьәләдә бик каты тырышабыз. Пенсия бирсәләр, хезмәт хакы бирсәләр, башка төрле теге бушка бер нәрсәләр, без 3-4 сәгать чиратта торабыз. Яшьмәбез, картмабыз, бербез дә зарланмый. Чөнки биләбез, анда акча бирәләр, булаймы, барлык. Әмма ләкин җәннәткә керер өчен, Аллаһ ризалыгы өчен 1 сәгать Аллаһны зикр итү, сәгать ярым инде аякта басып тору безнең өчен бик авыр. Ни өчен шулай? Чөнки безнең калбыбыз менә бу дөнья белән бәйләнгәнгә күрә, ахиратны без әле нәрсә икән аңлап бетермәгәнгә, Аллаһы Тәгаләне белмәгәнгә күрә, менә безнең иманыбыз шул дәрәҗәдә. Дөньяви мәсьәләдә без 12 сәгать аяк өстендә йөрергә мөмкинбез, дөньяви мәсьәләләр буенча бер дә зарланмыйбыз. Әмма ләкин 1 сәгать, фақат 1 сәгать басып Аллаһны зикр итү өчен безгә авыр, без зарланабыз. Безгә бу бик авыр. Тагын бер кабатлыйм, бу дөньяда калачак, китәчәк, бу дөнья мәсьәләләрен шишергә без сәгатьләр буе чиратта да торабыз, әле ул чиратта талашабыз без. Шулай бит, мин чиратны бирмим, тегел әйтмим дип. Әмма ләкин рәхәтләнеп Аллаһ сүзен тыңлау өчен, ахиратны уйлар өчен, җәннәткә керер өчен безгә авыр. Менә бу шулай ук әзрәк фикерләргә, безнең инде баш миләрен селкетергә, калебләрне әзрәк эшләтеп җибәрергә, әзрәк бер күңел азыгы булсын. Уйланыйк, нәрсә кирәк безгә хакыйкатьтә. Чөнки теге яшьләр әйтә бит, пенсияга чыккач эшләрмен, пенсияга чыккач тырышырмын дип. Без беребез дә белмибез, күпме яшәячәкбез. Ул үлем, ул яшьне картны айырып тормый. Яшь баланы да алып китә, олысын да алып китә. Кайчан китәчәкбез бер Аллаһ кына белә. Менә анда баргач, безгә кирәк булачак менә шушы намазларыбыз, менә шушы Аллаһны зикр итүләребез, менә шушы файдалы гыйлем мәҗлесләре, биргән садакаларыбыз, укыган Коръәннәренә шулар кирәк булачак. Һәм ул бик күп кирәк булачак. Әле бит әле изгелек кылабыз, ул изгелек күпмесе безгә була, аны бер Аллаһ белә. Чөнки ул изгелекләребездә килеп алачаклар. Менә кемне генә гайбәтен сөйләмә, кемне генә тикшермә, кемне генә рәнҗетмә, кыямәт көндә килеп
син мине рәнҗеткәнең, син минем гайбәтеңне сөйләгәнең, син мине тикшергәнең, син мине фәлән иткәнең, син шундый золымлык кылганың, давай әҗереңне бир. Аллаһ Тәгалә әйтә, үзегез чишегез ди. Кыямәт көндә всё. Анда качып булмый. Анда адвокатлар яллап булмый. Анда ришват биреп булмый. Бирәсең, бер кая бармыйсың. Син тау хатлык әҗер белән килергә мөмкинсең. Әмма ләкин инде бик күп чокырлар белән дә инде бузыклыклар элеп китергә мөмкиннәр. Уйланырга кирәк. Әз булса да. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Бухари җыентыгында килә торган хадистә фил җаннати 8 абваб ди. Фиһа бабу юсамма ар-райян ла ядхулуһу илля ас-саимун ди. Җәннәттә ди 7 төр ишек булыр ди, 7 дәрәҗә. Һәм бер ишеге ди райян ишеге дип аталар ди. Һәм бу ишектән керләр ди бары тик ураза тотучылар гына. Ягъни теге VIP клиентлар өчен була бит әле. Теге аэропортларда була шундый айрым ишектән алып кирип китәләр инде. Байрак кешеләрне самолетта ишкәндә теге бизнес класслар була бит инде. Больниска килгәндә таныш белешең булса инде, ул чыгып каршы алып кеше чиратта тора, сине айрым алып кирип китә, шулай бит. Орланып кирип китәсең инде башыңны өстен куеп, калганнарны üstünrek sanab inne үзеңнән. Шулай бит бу дөньяда яратабыз без. Һәм җәннәттә дә булачак шундый ишек, айрым ишекләр, каян инде айрым кертәчәкләр. Кемнәр? Кем күп итеп ураза тотты. Моңа инде фарыз уразасы гына, Рамазан аендагы уразалар гына түгел, нәфил уразаларда. Бигрәк тә кем кеше шушы нәфил уразаларын бик күп тотырга тырышты икән, ул ахирәттә шушындый бер бүгенге тел белән әйткәндә VIP особенный айрым бер кеше булачак. Һәм әгәр дә без бу дөньяда айрым кеше булырга яратабыз бит инде. Безгә омтылырга кирәк ахирәттә шундый айрым привилегиягә ия булган кеше булырга. Ягъни айрым ишекләрдән кертүче кеше булырга, район ишекләреннән керергә. Ничек итеп шушы дөрес түгел итеп, шушы фарыз уразасын тотып инде Рамазан уразасын, аннан соң инде бу айдан чыккач та әле нәфил уразаларын тотып. Һәм 7нче фазилат нәрсәде? Ураза тотучының 2 шатлыгы бар ди. Җитмәдеме вакыт? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә: "Лис-саим фархатан яфрахуһума иза афтара фариха ва иза лaqия раббаһу фариха бисавмиһи" ди. Ураза тотучының да 2 шатлыгы бар ди. Һәм чынлап та без ураза тотканда бу шатлыкны бик нитәбез. Без әле бер шатлыкны гына тоябыз. Икенчесен Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга насыйп әйләсен, ул шатлыкны да кыямәт көндә күрергә. 2 шатлыгы бар ди. Берсе ди шушы узын көннәрне тотып авыз ачкач ди, ул шатлана ди. Әлхәмдүлилләһ битте, менә битте. Ашадым ди, эчтем ди, тамагым туйды ди, сусауымны бастым ди. Һәм тагы шатлана, бу көнемне дә ди, Аллаһ кушкан әмерне ди, үтәп чыгарга насыйп әйлде ди. Һәрберебез сизәме, шулай бит, шундый үзенә күрә бер шатлыгы бар. Су эчеп җибәргәч, ул суның рәхәтен беләсең, ризык капкач, ризыкның кадерен беләсең, шундый күңелләр тула, шатланасың. Тагын бер көнемне үтәдем бит дип. Һәм икенче шатлыгы кыямәт көнендә ди, шушы савапны күреп ди, Аллаһ каршында шатланачаксың ди. Чөнки Аллаһ та хисапсыз зур әҗерләр әзерләгән бу кешегә. Һәм шуңа да менә бу шатлыкны алыр өчен безгә тырышырга кирәк, кимчелексез нинди уразалар тотырга. Һәм 8нче шушы ураза тотучының ди авызыннан килгән ди, менә бу бик тәмсез инде исе ди, Аллаһ каршында ди, хуш буйдан да тәмлерәк ди. Менә уразатны ашамагач инде авыздан тәмсезрәк исләр килә, шулай бит инде. Бу кеше өчен бер дә теге всё тамамы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә: "Фәмус-сайм атяб индаллаһ мин арих миски." Шу ураза тотучының инде ди тәме ди
хуш буйдан да ди, хуш истән дә тәмлерәк ди. Һәм Алла Субханаһу ва Тааля шушы фазилатларны инде истә тотып, ялкаулаган вакытта менә шушы хәдисләрне истә тотып, безгә күбрәк тырышып, кимчелексез, Аллаһ разый булган, Аллаһ кабул итә торган уразалар тотып чыгарга насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.